Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мөмкинлекләре шикле кешеләр нинди уйлар белән яши һәм аларны нәрсә борчый? Түгәрәк өстәл утырышында сорауларга җавап эзлибез. Кайда һәм ничек үзенең белеменә карата эш табырга? Балалар өчен киләчәккә юл. Бөгелмә мәктәбе Добра школа статусын алды. Без бик шатбыз. Безгә уңайлы дәресләр кызыклырак үтә. Евгений Рыжиков истәлегенә ярышлар. Әлмәтлеләр хоккейда көч сынаша. Шушы булган командаларны ала бирсә чакырабыз. Бездә быел улылар уйнayacak. Бүген Татарстанда 274 меңнән артык инвалид яши. Бу республика халкының 7% дигән сүз. Алар арасында 17 меңе балалар. Республикабызда уңайлы мөхит программасы 2011 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Шул вакыттан бирле төбәктә 2,6 миллиард сумнан артык суммага физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен 921 объект яраклаштырылган. Программа 2020 елда тәмамланса да, бу юнәлештә эш дәвам итә. Сәламәтлек саклау, мәдәният һәм башка өлкәләрдә махсус программалар эшли. Узган елда гына да 25 объектта адаптация эшләре башкарылган. Калабызда мөмкинлекләре шикле кешеләрнең электр коляскалары өчен розетка булдыру мөмкин булачак. Бу хакта Кванториум балалар технопаркында узган түгәрәк өстәл утырышында кузгатылды. Моннан тыш мөһим мәсьәләләр исемлегендә инвалидларны эшкә урнаштыру һәм социаль такси белән вәзгыять. Физик мөмкинлекләре шикле кешеләрнең электр коляскалары өчен розетка булдыру түгәрәк өстәл вакытында күтәрелгән мөһим мәсьәләләрнең берсе. Ерак ара үтәргә кирәк булган очракта электр коляскаларда зарядка тиз бетүе вакыт үткәрү мөмкинлекләрен киметә. Бу мәсьәләне хәл итүдә шәһәр администрациясе ярдәм итә. Шулай итеп шәһәрнең 18 ноктасында розеткалар урнаштыру планлаштырыла. Бу Урсала микрорайоны, РТС, Совет урамы, Ленин урамындагы Вкусный и точка җәмәгать туклануы шелтәре, Ленин мәйданы, Каракүз скверы, Панорама сәүдә күңел ачу үзәге, шәһәр күле, Үзәк базар, Татарстан нефтина 60 ел исемендәге шәһәр паркы, Мирас спорт комплексы, Нефть югары мәктәбе кампусы, Комсомол паркы, Шарлавыклы буалар, Юбилейный спорт сарае, шәһәр су саклагычы һәм Мактана парк сәүдә үзәге янында. Алар үзләренең проблемаларын күтәрделәр. Без аларның проблемаларын шишергә, комиссионны бөтен сорауларын карап, проблемаларын шишергә тырышырбыз. Катнашчылар әлеге җирләрнең һава торышына карамастан җылы булсын иде дигән теләк белдерделәр. Шуны исәпкә алып, киләчәктә электр коляскаларына розетканы махсус кабиналарда һәм бензин салу станцияләрендә урнаштыру мөмкинлекләре каралачак. Наконец-то этот вопрос будет решаться. Ниһаять, бу мәсьәлә хәл ителәчәк. Барда барып чыкса, бензин салу станцияләрендә инвалид коляскалар электр коляскасын зарядлый алырлык махсус урын урнаштырырга планлаштыралар. Шулай ук шәһәрдә зарядка өчен кабиналар урнаштырылыр дип көтәбез. Специально для подзарядки. Түгәрәк өстәл кысаларында инвалидларны борчыган иң мөһим мәсьәләләр күтәрелде. Алар арасында шәһәребездә мөмкинлекләре шикле кешеләргә уңайлы мөхит тудыру, сәламәтлек саклау һәм социаль хезмәт күрсәтү, социаль такси бирү, ятып кына торган авыруларга хезмәт күрсәтү мәсьәләләре булды. Әлмәт районында барлыгы 10634 инвалид исәпләнә. 765-е балалар, 1117-се балачактан физик мөмкинлекләре шикле кешеләр. Аларны кайгырту проблемаларын уртага салып сөйләшү бер көн белән генә шикләнми. Ул өзлексез алып барыла дип искәртте Әлмәт шәһәре һәм районы инвалидлар җәмгыяте рәисе. Biz мондагы проблемаларны решать итү инвалидларның тормышларын җиңеләйтү чарасы белән күздә тотып җыелдык. Аларга ярдәм итәргә, аларның предложенияларын истә тотып, аларга ярдәм итсәк, без, конечно, дөрес эшлибез дип уйлыйбыз үзебезне. Лилия Захретдиновна мөмкинлекләре шикле кешеләрне эшкә урнаштыру, аларның һөнәри белем алу, шәхси үсеш мәсьәләсе борчый. Ул башкаларның ярдәменә даими мохтаҗ булсалар да, инвалидлар үзләрен мөстәкыйль итеп күрергә тели дип билгеләп үтте. Төрле кешеләр үзләренең тәкъдимнәрен яңгыраттылар. Иң актуаль мәсьәләләрнең берсе ул физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен, өлкәннәр өчен эш мәсьәләсе. Кайда һәм ничек үзенең белеменә карата эш табырга? Әлеге мәсьәләне мәшгульлек үзәге белән бергә махсус очрашу үткәреп, хәл итәргә тырышырбыз дип белдерде оештыручылар.
Бөгелмәнең 10-нчы мәктәбе Добрашкол статусын алды. Әлеге проект Мәгариф милли проектының заманча мәктәп федераль проекты кысаларында махсус белем бирү ихтыяҗлары булган балаларның белем бирү сыйфатын арттыру максатыннан гамәлгә ашырыла. Хәзер мәктәп яңа җиһазлар белән җиһазландырылган. Мәктәптә Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Мөстәкыйль эштә 10-нчы мәктәпнең 5-нче сыйныф укучылары тегәргә өйрәнәләр. Бу күнекмәләр аларга киләчәк олы тормышта кирәк булырга мөмкин. Шуңа да кызлар уку елы башыннан куелган заманча җиһазларга, яңа тегү машиналарына шатланып туя алмый. Хезмәт дәресләрендә бик теләп катнашалар. Миңа тегү эше белән шөгыльләнү бик ошый. Без салфеткалар тегәбез. Моннан тыш, тагын да бик күп төрле эшләргә өйрәнеп була монда. Хәзер 10-нчы мәктәп махсус реестрга кертелгән һәм Добрашкола статусына ия. Мәктәптә әлеге проектны башкару кысаларында үсеш программасы, дизайн проект, кабинетларны зоналаштыру планнары эшләнә һәм яңа җиһазлар урнаштырыла. Бу хезмәт кабинетлары, социаль конкурс ориентлашу, психолог кабинетлары өчен югары технологиялы җиһазлар. 2023 елда Добрашкола проекты белән безгә яңа җиһазлар кайтты. Смарт телевизорлар, компьютерлар. Без бик шатбыз. Безгә уңайлы дәресләр кызыклырак үтә. Добрашкола программасы яхшылардан. Проект ярдәмендә инклюзив белем бирү мөмкинлекләре киңәйтелә. Ул сәламәтлеге шикләнгән барлык балалар өчен дә күп уңайлыклар тудыра. Коррекция мәктәбенең бурычы бер. Ул укучыларны кичкенәдән мөстәкыйль тормышка һәм хезмәткә өйрәтү. Хәзер моны тормышка ашыру күпкә җиңел. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Сүз уңайыннан, сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре шикле булганнар белән эшләү, аерата көч һәм рух ныклыгы таләп ителә торган рәхмәткә лаек хезмәт. Әлмәттәге инвалидлар оешмасы җитәкчесе Розалия Лукманова әнә шул җаваплы йөкне үзенә алган. Эшләгән хезмәтен бәяләп, аны районыбыз дан якларга дип, ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз күзлегеннән республика бәйгесенә дә юллаганнар. Әлеге бәйге гаилә кыйммәтләрен үстерү һәм җәмгыятьтә хатын-кызларны тоткан ролен ассызыклау максаты белән уздырыла. Розалия Лукманова игътибар һәм аралашуга мохтаҗ кешеләр белән эшли. Ул инвалидлар җәмгыяте рәисе. Исәнлекләре чикмәгән кешеләрне төрлесе төрле һөнәргә ия. Шуңа күрә мин үзебезнең берничә шундый кешеләрне җыеп ансамбльдә оештырдым. Бу ансамбль безнең совет ветераннар каршында оешкан ансамбль, Умурзая ансамбль. Аның җитәкчелегендә мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне берләштерүче иҗтимагый оешма. Розалия Нурисламовна аларның хукукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау белән шөгыльләнә. Шахмат, шашка уены, һөнәрчелек дәресләре, монда вакыт минутларга кадәр бүленеп исәпләнгән. Һәркем үз күңеленә хуш килгәнен сайлый ала. Быть психологом. Психолог, педагог булуын хөрмәт итә. Розалия Нурисламовнаның бу сыйфатлары бар. Розалия Лукманова балачактан ук оештыру сәләте белән аерылып торганын искә төшерә. Ветераннар советы каршында ул Умурзая вокаль ансамблен оештыра. Чөнки 3нче яшь чоры иҗади казанышлар вакыты, ди ул. Ты пойдешь скандалить, Джек? Башка темаларга. Урсаланың хоккей кортында исә яшүсмерләр клублары арасында хоккей турниры узды. Ул интернационалист сугышчы Евгений Рыжиков истәлегенә багышланган иде. Евгений Рыжиков исеме белән Урсалы районында урам атала. Биредә үк һәйкәл урнаштырылган. Урсалда туып үскән Евгений колабызның 12нче мәктәбендә белем алган. Армия хезмәтенә чакырылгач та Афган сугышына юллана. Шушында мәңгелеккә ятып та кала. Евгений Рыжиков истәлегенә багышланган шушындый хоккей турнирлары биредә инде 5нче ел рәттән уза. Җәен исә шундый ук ярышлар футбол буенча оештырыла. Кышында җәендә бу ярышларда калабызның һәм районыбызның яшүсмерләр клублары командалары катнаша. Уенчы командалар өчәү. Әлмәтнең Ракета, Урсалының Буравик һәм Югары Мактаманың Нефтче командалары. Хөкемдарлар сүзләренчә, уены ярыйсы ук җанлы бара. Берәүнең дә оттырасы килми. Очень ожесточенно играет, мужественно. Уен каты бара. Егетләр кыю уйный. Ноктыралар һәр команданың җиңәсе килә. Нәтиҗәсе кертелгән шайбалар исәбенә билгеле булачак. Как бы между командами, кто как будет играть, сколько голов забьет. Турнирда катнашучы командаларның берсе Югары Мактама авылының нефтче хоккейчылары. Тренерлары Илдус Гайнетдинов сүзләренчә, егетләр ярыйсы ук әзерлекле. Шулай да оттыра белүдә талант ди ул. Мондый форматтагы уенны үзләрендә дә даими уздыралар. Мисал өчен, киләсе елларда Югары Мактамада 17 яшьтән өлкәнлекләр арасында турнир уздырырга җыеналар. Рахимов Инсаф Вәли улына багышлап
истәлегенә багышлап, искә алып, шундай ел сайын турнирлар үткәрелә. Шушы булган командаларны ала бирсә чакырабыз. Ну, бездә быел улылар уйнayacak. Чакырып калабыз инде шул. Турнир катнашучылары белән ветеран сугышчы интернационалистлар да очрашты. Алар мондый чараларны ватанпәрвәр уллар тәрбияләү өчен урынлы дип саный. Әлбәттә инде үзләре кайнар нокталарны узганга күрә, андый сугышлар тарих битләрендә генә калсын дигән теләктә. Рәдиф Яныкманова, Раил Латыйпов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан 25-нче урта гомум белем бирү мәктәбендә исә йөзү буенча Әлмәтнең спорт сәламәтләндерү төркемнәре арасында ачык беренчелеге узды. Ярышларның төп бурычларының берсе йөзүне популярлаштыру һәм төбәгебездә бу спорт үсешен тәэмин итү. Ә моның өчен шартлар тудырылган. Әлбәттә, шартлары булгач шөгыльләнүчеләре дә шактый. Аларның үсеше өчен төрле ярышлар оештырыла да инде. Федерация плавания занимается примерно 3500 детей, и у нас они разделены по подгруппам. Поэтому в одном бассейне сегодня вот... Бүген Йөзү федерациясе шамаблы 3500 бала һәм яшүсмерне берләштерә. Алар бассейннары булган уку йортларында шөгыльләнә. Бүген 25-нче мәктәптә ватанны саклаучылар көненә багышланган район беренчелеге кысаларында ярыша. И сегодня они выявляют сильнейших в рамках соревнований, посвященных Дню защитника Отечества. Катнашучылар 4 яшь категориясендә көч сынаша. Бу 2013, 14, 15 һәм 16 елгы спорт сәламәтләндерү төркемнәре. Ачык беренчелектә 64 спортчы катнаша. Аларның бурычы ирекле стиль белән 50 һәм 100 метрлы дистанцияны үтү. Югары нәтиҗәләргә ирешкән яшь спортчы тормышында ярышлар мәҗбүри күренеш. Бала өчен бу үзенчәлекле имтихан. Нәрсә өйрәнгәнне, нинди уңышларга ирешкәнне күрсәтүче фактор. Бу ярышларда катнашучыларның уңай эмоцияләре төбәгебездә йөзү буенча яңа чемпионнар үзләрен танытыр дигәнгә ишарә. Рәдиф Яныкманова, Светлана Антонова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының социаль объектлары идарәсенең тау чаңгысы комплексы узган елларда корпоратив спорт ярышлары 2024 катнашучыларын кабул итте. Бу ярышлар традицион һәм ел сайын бәйрәм атмосферасында уза. Тау чаңгысы ярышлары дигәндә үк иң башта тәэсирле күренешләр күз алдына баса. Кайчандыр чит ил киноларыннан күреп белгән бу спорт төренең төбәгебездә тормышка ашырылуына да инде шактый вакыт узган. Ә бу тау чаңгысы, сноуборд дигән төшенчәләр тормышыбызга ныклап кереп урнашты дигән сүз. Бу хакта ярышларны ачу тантанасында чыгыш ясаган Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев та ассызыклады. Для наших условий это очень хороший горнолыжный комплекс, и люди с удовольствием приезжают. Чаңга, слаломы һәм сноуборд кросс дисциплинасында катнашучылар шәхси зачетта 5 ир-ат һәм 4 хатын-кыз яшь категориясендә көч сынашты. Араларында Әлмәтлеләр генә түгел, Татнефть компаниясен эшчәнлек алып бара торган күп санлы башка калалардан килүчеләр дә. Мисал өчен Игорь Волков Түбән Камадан, Нижнекамская ТЭЦ предприятиесендә эшли. Любой спорт он важен, и организация таких Ярышларның кайсысы да хезмәттәшләр белән очрашу, аралашу, шуңа күрә кайсы да кирәк һәм һәр кайсы тиешле дәрәҗәдә оештырылырга тиештер дип уйлыйм. общение с коллегами это надо проводить и надо держать на должном уровне. Тау чаңгысында ярышу тәҗрибәсе булган Игорь бу юлы иптәше Виталийны да алып килгән. Биредәге тауда еш булса да, Виталий ярышларда тәүге тапкыр катнаша. В первую очередь попробовать, в первый раз все-таки. Так, нацелен на победу, на лучший результат свой. Тау чаңгысы һәм сноуборд икесе ике төрле спорт булса да, аларны таудан төшкәндә генә алып була торган уртак эмоцияләр берләштерә. Шулай булгач, ярышлар да кабатланмас кәеф күтәренкелеге белән истә алачак. Ярышларда аерата уңышларга ирешкән спортчылар пьедесталга күтәрелде. Һәр яшь категориясендә 1-нче, 2-нче һәм 3-нче урынны алучылар дипломнар һәм медальләр белән бүләкләнде. Рәдиф Яныкманова, Раил Латыйпов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат. Бүген безнең телеканалда 19 сәгать 40 минутта детское время балалар вакыты тапшыруының икенче чыгарылышы булачак. Бу яшьләрчә мәгълүмати күңел ачу программасының редакциясен яшь-үсмерләр җитәкли. Бүгенге чыгарылышта сез тормышның барлык очраклары өчен яшьләрдән киңәшләр һәм балаларга кием сайлауда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк икәнен беләчәксез. Карамый калмагыз. Бүген 19 сәгать 50 минутта музыкаль бүләк тапшыруының яңа чыгарылышы. Хөрмәтле телевизор караучылар, туганнарыгызны һәм якыннарыгызны туган көне, юбилее, туй көннәре һәм башка шатлыклы вакыйгалар белән котлый аласыз. Безнең төшерү төркеме тормышыгызның иң дулкынландыргыч һәм мөһим мизгелләрен исегездә калдырырлык итеп төшерергә дә әзер. Тантана героен, гомер юлын, аның турында тулы фильм ясау мөмкинлеге бар. Монда туганнары һәм дуслары үзләре дә экран аша якыннарын котлый ала. Музыкаль бүләк тапшыруы сезгә кунакка бара.
Гаризалар 3287-78 телефоны буенча кабул ителә. Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Алсу Нұриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.